Ор вакытта Наил абый килде дә, мин театрдан китмәкче идем ди. Әти минем бик уңышлы актер иде, ул баш рольләрне әйтте, мин кайдыр 4 мәртәбә театрдан китмәкче идем дип әйтте. Минем әтием шулай дип әйткән. Ир кеше буларак, гел баш рольләрдә гел уйный торган, бик халык белән ярата торган кеше. Әлбәттә, артист ул һәр вакытта да дөрес юл таптым микән, юк микән, минем эш микән, менә хәзер минем эшем бармый. Әлбәттә, минем дә шундый уйлар ул барлыкка килә, һәм хәзер дә барлыкка килә, дөрес микән бу дип. Менә үкенмим, ләкин андый уйлар барлыкка килә. Әгәр артист булмасагыз, кем булыр идегез? Мин балаларны бик яратам. Мин укыган вакытта да әйтә идем. Әгәр дә мине Камал театрына алмасалар, мин балалар бакчасында эшлим дип. Миннән егетләр гел көләләр. Ну, Миләүшә инде ул балалар бакчасында эшли. Сине театрга алмыйлар инде дигән кебек әйтә. Шуңа күрә мин хәзер дә мин балалар белән эшлим. Һәм ул минем өчен бер ниндидер бик рәхәт, менә балалар белән аралашкан вакытта мин бөтен дөньямны онытам һәм алар мине өйрәтә. Мин аларны өйрәткән кебек, алар да мине өйрәтә. Менә мин балалар белән ниндидер булса да балалар белән эшләр идем. Ни өчен Галиәскәр Камал театры? Башка театр түгел. Ну, Тинчурин театрында минем әти белән әни эшли иде. Тинчурин театрына мин берничек тә бара алмыйдым. Чөнки мин ничек инде әти әни янына мин алар мине сакларга, алар мине карарга тиеш. Юк, мин үз юлымны табырга тиеш идем. Аннары Камал театры ул башка театрлар үпкәләмәсен, ләкин татар театрының сәнгатенең менә иң йөзек кашы. Мин шуңа күрә әгәр дә анда алмасалар, башка театрга барырга теләмәгән идем. Әйдәгез, кичкенә балачагыгызга әйләнеп кайтыйк. Сезнең балачагыгыз ничек үтте һәм кайда үтте, ничек үтте һәм кире балачакка әйләнеп кайтырга теләр идегезме? Кире әйләнеп кайтып булмый инде ул менә. Ләкин менә бер генә көнгә кайтыр идем дигән теләгегез бармы? Кайбер кешеләрнең кайтасылары килми мәсәлән. Минем балачагым бәхетле дип саныйм мин. Юлда булса да мин әбием, бабаем исән иде, ике әби, ике бабай. Аннары соң төрле шәһәрләр, төрле авыллар, төрле кешеләр. Укырга кергәч мин күршеләрдә яши идем, алар мине карыйлар иде. Мин үзем бик мустакил кеше идем. Мин телим икән, бию түгәрәгенә язылам, телим икән, скрипкада уйнарга язылам да, аннары мин аны ташлыйм. Чөнки мин үзем шундый мустакил бирелгән бала идем. Чөнки әти-әни гастрольдә булган вакытта, менә мәктәпкә укыгач бит инде алар гастрольдә йөрделәр, ә мин күршеләрдә яшәдем. Ул вакытта нянялар юк иде, мине күршеләр алып калалар иде. Шуңа күрә мин бик минем классташларым, минем дусларым, менә без хәзер дә бүген дә языштык әле классташларым белән. Минем бик рәхәт һәм әлбәттә авылдагы туганнарым, менә барысы да мин шундый бердән-бер һәм артистлар, ул Исламия апа Махмутова, Халил абый Махмутов, аннары соң Фердинанд Фарсин, менә Гата абый Нуруллиннар, алар минем яндагы кешеләр. Шуңа күрә мин Туфан абый Миннуллин, менә андый кешеләр белән мин янымда үскән кеше. Шуңа күрә миңа бик рәхәт иде. Сез шулай сөйлисез, бик бәхетле кеше кебек инде. Шулай да тормышта авырлыклар белән очрашканыгыз булдымы? Әлбәттә, һәр кешенең тормышында авырлыклары була. Ул бит истә кала, сез бит балачак турында сорадыгыз. Менә балачак дигәч, ул истә кала ниндидер яхшы, матур вакытлар. Ләкин бит аның начар ягы да истә калырга мөмкин. Менә күңелгә кирип калган. Мин хәзер менә күңелдә начар булган әйберне хәтерләмим. Ниндидер минем әти-әни идә булмый иде. Менә шул минем өчен бик авыр иде. Менә кешеләрнең әти-әнисе бара, мәсәлән, җыелышка, мәктәпкә. Мин анда, мәсәлән, мактыйлармы, сүгәләрме, ну җыелыштан әти-әни кайта бит инде. Ә минем я бер күрше бара иде, я бер кем дә бармый иде инде. Мин шуңа күрә теге, кешенең әти-әнисе бара, минем выпускной, мәсәлән, минем әти белән әни ул вакытта гастрольдә иде. Шуңа күрә минем менә шул әйберләр генә, ну ләкин ул да мин аңлый идем. Бу профессияда шундый булырга тиеш әти-әниең. Һәм мин шуны аңлап, әйтәм бит, мин кичкенә вакытта да зур кеше кебек идем. Сыйныфташларыгыз турында сөйләдегез. Алар арасында тагын шундый күренекле кешеләр чыкты, сезнең кебек. Сыйныфташмы әллә курсташлар? Сыйныфташларда
һәр кеше үз өлкәсендә. Минем менә бар балалар бакчасында эшли торганда, бар бухгалтерларда, бар МЧСның пожарный ниндидер, ну, төрле инде. Ләкин Артистлар юк. артистлар юк. Берсез генә. Миннән көләләр иде, курсташ классташлар иде. О, артистка пришла из Погорелого театра дип. Шундый теге. Но мин кичкенә вакытта да уйный идем һәм оялып тормый идем дип әйтим инде. Аннан соң сез 11 классны бетердегез дә, менә институтка укырга кердегез. Студент вакытлары ничек үтте? Иң кызык һәм иң рәхәт вакыт ул студент вакытлары. Чөнки ул замана, гомумән, перестройка. Менә хәзер кеше искә төшерә, анда кием юк иде, ашарга юк иде, кибетләр буш иде дип. Ләкин мин аны да бик әз хәтерлим. Чөнки ул вакытта театрлар ачыла башлады Мәскәүдә. Васильев чыкты, менә без анда спектакльләр карый алайык, кичкенә театрлар, кино, китап. Анда әти миңа Солженицын алып кайта иде. Менә ул шундый свобода слова и фестивальләр, Стреллер килә, анда Некроушус килә Мәскәүгә. Менә шундый вакыт иде. Һәм без театрда яши идек. Менә без бит театрда укыдык. Без иртә белән Фәрит абый ничәдә куша килергә? 9-гамы ул? 9-га килә иде. Кайткан вакытыңны белмисең. Кайтасыңмы син бүген белмисең. Сотовый телефоннар юк. Син нигә дә әйтә алмыйсың, кайтасыңмы юкмы? Чөнки Фәрит абый җибәрмәскә мөмкин. 2-дә 3-тә без иртә белән поливальный машина белән кайта идек. Я бер ел Фердания апа Исмагиловна безне каршы алды, минем курсташым Эльвира белән. Без милиция машинасыннан чыктык, теге арткы ниннән. Фердания апа безне каршы алып былай, без әйтеп, юк, алар безне утыртып кына кайтты. Чөнки таксига акча юк, такси әле алайык, юк та куркыныч, былай тота торган гына такси, хәзерге кебек телефоннан түгел. Шуңа күрә һәм без көне-төне эшлидек. Менә көне-төне репетиция иде. И ул менә мин рәхмәтлемен ул вакытка, һәм мин шунда бик күп әйберне үземә сеңдердем, өйрәндем. Һәм менә шул миңа ярдәм итә. Әле менә театрда шулай көне-төне репетицияларда ятуыгыз, бәлки тормышта, илдә булган ниндидер проблемаларны да җиңелрәк үткәрергә ярдәм Шулайдыр. итәдер. Безнең өчен проблема ничек үзек уйнарга иде. Безнең өчен проблема ничек без ул үзекне Фәрит абыйга күрсәткәч нәрсә әйтер иде. Марсель абый безгә 100 пьеса татар драматургиясендә биргән иде. Аны укып, без бер-беребезгә сөйли идек. Яу безгә ниндидер галереялар, картиналарны күрсәтер, карарга куша иде. Аны карап бер-беребезгә аңлата идек. Менә ул безнең өчен проблема иде. Менә ул иде безнең төп вазифабыз инде ул вакытта. Беренче мәхәббәт. Хәтерлисезме беренче мәхәббәтегезне? Ул беренче мәхәббәт, ул беренче класста булгандыр дип уйлыйм мин. Беренче класста әйтәләр иде. Мин яхшы укый, мин гомумән русча белми дә идем. Мин әз генә менә гел гастрольдә булгач русча белмидем. Мин 10 ана буты идем, ул минем өчен син 10 булырга мөмкин иде инде, менә шулай. Ләкин мин барыбер яхшы укый идем. Логика булгандыр инде дип уйлыйм мин, бай начар укымый идем. Һәм әгәр дә бер малай әйткәнен хәтерлим, син яхшы укысаң, отличница булсаң, мин сине яратам дип. Минем өчен ул шундый ниндидер, мин нәрсә өчендер мин яхшы укыган өчен генә, минем үзем өчен түгел дип инде. Но менә шул мәктәптә миңа запискалар язалар иде, менә шундый беренче мәхәббәт булган иде. Бик акыллы малайга. Бик акыллы, ул аннары математический мәктәпкә китте. Без аның белән бергә бер партада утыра идек. Менә шул минем беренче мәхәббәтем. Хәзер очрашкач, сыйныфташлар белән очрашуында. Хәзер ул малай килми. Без аны таба алмыйбыз. Ул бик акыллы, аны математический мәктәпкә алып киттеләр. Бәлки ул бу илдә дә яшәмидер. Ул чөнки бик, математика буенча бик таныклы, бик тиз эшли иде. Ул үзенең контрольный эшен 5 минут эчендә эшли иде, минекен дә тикшереп чыга иде. И калган вакытта без башка әйбер белән теге уеннар уйный идек, бер нәрсә сөйли. Ул минем өчен рәсем дә ясарга мөмкин иде. Менә шундый иде. Сез мәктәптә яхшы укыдыгызмы? Әйе. 5ләргә генә? 5ләргә генә түгел, но мин яхшы укый идем. Үсә төшкәч, егетләр белән йөргә вакытыгыз бар идеме? Юк иде. Мин театрда идем. Мин театрда көне-төне яши идем. Шунда шул вакытта да
Әле егетләрнең бит мөнәсәбәте дә бар. Менә, мәсәлән, без Эльвира белән ниндидер бер яльчик дигәннигә безгә Фирдания апа табып бирде ял итәргә. Көне-төне укыйбыз, ял итәргә юк. Егетләр белән таныштык инде. Шундый әйбәт, укымышлы, медицинскийда укыйлар. Таныштык та, алар безгә әйтәләр: "Сез әйбәт кызлар инде. Но театральныйда укуыгыз сезнең безгә теге әти-әнигә шуңа күрә бик кымаучаулый" дип. Бик шуңа күрә менә әйтәм бит, без гел театрдayıq. Шуңа күрә айрым егетләр белән очрашкан вакытта да безнең вакыт та юк иде. Һәм Ләкин аралашкан теләк бар иде. теләк бар. Теләк бу әлбәттә бар иде, ләкин театр мөһимрәк иде. Менә сез әйтәсез, әти китаплар алып кайта иде дип, әйме? Нинди авторны яратып укыйсыз һәм кайсы авторның, яраткан авторыгызның иң яраткан әсәре? Нинди? Мин менә бер генә язучыны яраткан авторым дип әйтә алмас идем. Мин төрле яктан укырга яратам. Менә тормышның бер вакытында менә бу автор миңа бик зур тәэсир итәргә мөмкин. Аннары соң икенче автор. Мин Гаяз Исхакийны яратам, Амирхан Еникины яратам. Менә ни өчен Гаяз Исхакийны яраталар? Аңлатыгыз әле миңа. Миңа менә мин үзем менә әле кичә дә без тормышмы буны уйнадык. Мин аны, әгәр дә ул башка телләргә тәрҗемә ителгән булса, ул дөнья күләм автор. Анда төрле чалымнар да бар. Ул шул хәтлек ачык итеп яза бөтен эмоцияларны. Татар авторы өчен ул гомумән хас булмаган әйбер шикелле. Ул бик, урысча әйткәндә, откровенный автор. Аннары соң аның Гоголь чалымнары да, шундый мистический чалымнары да бар. Шул ук вакытта ул Нечкә Чехов шикелле дә бар. Әйме, менә ул бик күп, ул Төркиядә дә күп яшәгән. Шуңа күрә мин аны бик яратам. Гаяз Исхакий минем бер, менә мин барып, кайсы бер вакытны күпчелек инде тыңлап торам. Минем өчен бик кызык, аның сүзләре һәм төрле вакытны төрлечә ачыла. Шулай ук мин Чеховны бик яратам. Күп кеше әйтә, Чехов ул теге, бик, анда шул хәтлек юмор, шул хәтлек ирония. Менә шуның белән бик яратам. Аннары соң мин яратам Картасар, шуңа Маркесны бик яратам. Менә шундый авторларны да яратам. Төрле әйтәм, мин Памукны да яратам. Чөнки менә төрек язучысы, ул минем өчен дә бер дөнья ачыш иде. Орхан Памук. Соңгы укыган китабыгыз? Мин күптән түгел генә менә без Сәләттә эзли башладык. Менә пьесалар укыдым мин. Соңгы вакытта современная драматургия буенча эзләдем. Мин Туфан абыйның саташуын укыдым. Һәм шул саташудан нигезләнеп, мин төрле хәзерге вакытка ничек бу темага язалар икән диеп, яшьләр белән әти-әни мөнәсәбәте. Менә шул темаларга пьесалар укыдым соңгы менә 3 көнлек. Театрда үзегез катнашмаган спектакльләрне алсак, кайсы спектакльне яратып карыйсыз? Хушаулымны бик яратам. Хушаулым хуял. Хушаулым бит әле яңа. Әйе. Чыкты, аңа кадәр. Мин ярата идем. Хәзер ул уйналмый. Шулай ук Гаяз Исхакий буенча Бирнәсез, ничек атала әле? Нәфисә уйнаган спектакль. Баш рольдә, менә Алсу апа уйный торган инде. Курчак туе. Менә, курчак туе. Чөнки анда да бар иде, менә анда Рамилнең сәхнәсе бар иде, Вәзиф Рамилнең сәхнәсе. Менә анда менә күңелне ничектер актарып чыгара торган. Менә шул спектакльдә, менә шул спектакльне ярата идем карарга. Менә соңгысы, менә аннары соң хәзер соңгылардан берсен карадым.
Киек каз юлында дигән илтизәр. Мгм. Менә шуны карадым. Миңа бик илтизәрне шундый итеп күрү рәхәт булды. Ләйсәннең вокал җырлары белән инде. Мгм. Мин үзем шигъри телдә кеше түгел, Мгм. ләкин кеше шигырь укыган вакытта мин яратам. Дөрес итеп укыган вакытта. Менә миңа бик ошаган. Хуш авылым дидегез менә тагын. Эме сез бит инде авылда үскән. Авылда мин барыбер авылга кайта идем. 3 ай авылда тора идем Димәк, җәйтен. сез авыл җанлы кеше инде. Авыл җанлы кеше. Шуңа күрә хуш авылымда сезгә шулай. Әйе. Менә Татарстанда авыллар битеп бара бит инде. Менә бу сезнең күңелегезгә ничек тәэсир итә? Сез моның өчен көенәсезме әллә инде мин Казанда ул тема миңа кагылмый дип әйтәсезме? Авылның кешеләре ул гомумән бер мин авылга кайткач, хәзер бик куркам. Шишмә буена барырга яки элекеге йортны үзебезнең күрергә. Бик авыр. Ләкин безнең авыл зур авыл. Безнең авылда мәктәп, бассейнлы мәктәп Лашманда. Безнең ул төрле ниләрдән киләләр. Зур авыл. Ләкин шул ук вакытта урамнарда карт кешеләр генә кала, яшьләр китә. Безнең әле нефтяной район. Бездә әле минем сеңелләрем двоюродный бар, аларның балалары анда яши. Мин алай ук теге ямсыз авылларны күрмим. Ләкин шул ук вакытта барбер аның үзенең бер авылның моңы бар. Авылдан чыккан кешенең ичке дөньясы икенче төрле була. Шуңа күрә авыллар калсын иде һәм авылга ниндидер җан өрерлек көчләр булсын иде, эш булсын иде яшьләргә. Ләкин сез аңлыйсыз бу теге фантастика өлкәсен икәнен. Но менә нефтяник булган вакытта, менә минем сеңелем, ул авылда, менә ул минем белән миннән 1-2 яшькә генә кечкенә, ул авылда, аның балалары да авылда. Минем апам бар Чирмешәндә, мәсәлән, ул шул ук нидән инде, ул да менә яшьләр дип әйтәм инде. Алай ук олы көчле әби бабайлар түгел, алар эшли торган яшьләр. Һәм әгәр дә эш булса, анда шундый рәхәт. Но бездә әйтәм бит нефтяниклар, эш булганда бит әле ул акча да кирәк. Ул бит теге әз генә түләп кенә аннарга гына кеше хәзерге вакытта риза булмый. Спектакльләргә әйләнеп кайтабыз. Галискар Камал театрында спектакльләрне сөйләштек. Башка театрларга сез йөрисезме? Әйе, мин тырышам, ләкин безнең Марсель абыйның әйткән сүзе бар иде. Менә беренче курста ул безгә әйтә, көндә спектакль карагыз, көндә. Нинди театрга барасызмы? Менә гел карагыз, аннары карый алмыйсыз дип әйтә иде. Чөнки ул мин ул вакытта уйлыйм, ничек карый алмыйсың иде дип. Чөнки син карый башласаң, әгәр дә сине нәрсәдер сиңа начар тәэсир итә башласа, чыгып китәсе килә. Син инде кабул итә алмыйсың. Профессиональ күзлектән карый башлыйсың. Әйе, онытылып карыйсы килә. Мин менә күптән түгел генә Әлмәт театрында Чаллыда гастрольдә вакытта, Әлмәттә минем курсташым, буш көн бар иде 2 көн. Мин Әлмәткә барып премьера карадым. Гаяз Исхаки. Тагын ул әле өйләнмәгән иде. Әйе, мин аны бик рәхәтләнеп, тагын алар өчен шундый сөендем Әлмәт театры өчен. Гомумән мин алар өчен бик сөенәм, чөнки аларда төрле премьералар була. Күптән түгел генә Илгиз Зәйниевның Мәдинәсен карадым Тинчурин театрында. Аннары соң мин Тюз театрында Иваново детство карадым. Шулай ук кызык иде инде режиссер ничек куйганын. Алар быел Золотой маскада да иделәр. Мин мөмкин булган вакытта тырышам, ләкин Курчак театрына да барып карыйм мин спектакль. Менә Әлфияне бик яратып караган идем. Менә мөкиббән булып ничек ул шулай эшләнелгән. Әлфия апага шундый зур теге Әлфия апаның ни тәэсир итә дип инде. Әйдәгез Мәдинә турында да сөйләшеп алыйк. Менә Мәдинә турында нәрсә әйтер идегез? Нинди сездә хис кичерешләр калды, нинди фикер? Мәдинә кемдер әйтә, ул Медея. Кемдер әйтә, ул Сөяркә Туфан Миннуллинның. Минем ничектер бер төрле генә юк андый җавап. Мин аны беренчедән мин Резида Саляхованың таланты турында мөкиббән, мин аның тавышын, йөзен, менә үзен сәхнәдә ул бик менә әйтәләр 100% органичный. Менә спектакльнең теге баганасы һәм аңа менә әгәр дә Резида булган чиракта, менә ул спектакль яши дип әйтәсем килә. Менә калган
анда дискуссия булырга мөмкин. Мин Медея турында күп укыдым, карадым Медеяны. Мин Мәскәүгә Google центрга да барып, Медеяны караганым бар. Мин аның белән бер вакытны янып алган идем менә шундый Медея. Ләкин хәзер Медея вакыты түгел дип уйлыйм. Хәзер Антигона вакыты. Күбрәк Антигона. Хәзер Медея түгел. Менә спектакльләр караганда, мөкибән китеп караганда, ошатып караганда, эх, мин дә шушы спектакльдә уйнар идем дигән уйлар барлыкка киләме? Әгәр дә ул яхшы спектакль булса, мин аны спектакль итеп карыйм һәм мин гомумән үземне спектакльдә ничектер менә бу рольдәме итеп күрә алмыйм. Мин яратам, миңа режиссер бирә икән, ниндидер рольне. Мин шул миңа гомумән ул ничек дип әйтим, менә Хуҗа Насретдинны куя дип әйттеләр дә, Фәрит абый, әйтәм, ул миңа анда роль юк инде. Ничек миңа анда юк, мин кызы була алмыйм, хатыны була алмыйм, әле тегнәргә әле мин олы. Һәм үзем хатынын итеп күргәч, мин шаккаткан идем. Менә миңа шаккатырга һәм режиссер күзеннән икенче төрле итеп үземә карарга, менә шунысы кызык. Ә мин менә утырганда бу рольне ничек уйнар идем дип уйламыйм. Юк, ничек уйнар идем түгел, ә менә эх, мин дә шушы спектакльдә булыр идем дип, яшәр идем дип. Әй, булыр идем. Ну, белмим, алай хәтерләмим үземне. Әйтергә, мин режиссер алган икән шул спектакльгә актерларны, димәк, ул аларны күргән. Но мин кайсы бер спектакльләрне бик яратам. Һәм шул яраткан спектакльне тагы кабат-кабат барып карарга мөмкин. Әгәр дә шунда шулай була, кайсы бер вакытны син вот керәсең. Менә син ул спектакльдә уйнамыйсың, башка менә бәби табырга киттеме, син шул спектакльгә керәсең. Син сөенәсең, о, мине бу спектакльгә алдылар, мине дә күрделәр икән. Менә ул вакытта була. Спектакльләр караганда эмоцияларга ирек бирәсезме? Еларга, көләргә? Мин эмоциональ, яхшы спектакль булса бик эмоциональны карыйм. Мин пандемия вакытында бик күп онлайн спектакльләр карадым. Ну, чит илдәге менә Национальный Королевский театр белән немецкий театрларны карадым. Исембел, минем кызым Исембел, ул көлә иде, мин наушниклар белән, мәсәлән, Брехт пьесасы, мин субтитрларда юк. Мин немецкий, алман телендә карыйм спектакль. Мин кычкырып көләм. Яки теге Исембел әйтә, сине кырыйдан карап торсаң, шул хәтлек эмоциональ. Мин эмоциональ карыйм. Мин футбол караганда да тибеп карыйм. Мин кычкырам. Миңа шулай Исембел әйтә, күршеләр нәрсә уйлый икән инде синең турында. Мин эмоциональ карыйм әйе. Тормышта. Эмоциямы? Ничек менә Шәхси тормышта. Шәхси аңладым мин. Ләкин мин бик тиз кабанып китәм. Бик тиз. Бик тиз шул ук эмоциямны чыгарырга мөмкин. Аннары кызганырга мөмкин, нигә мин шулай әйттем инде дип әйме. Ләкин ул минем менә характерым. Мин бик тиз кабынып китә торган. Но мин тиз җыламыйм. Һәм менә нәрсә елата ала сезне? Бала белән рекламада җылатырга мөмкин. Ләкин ул ук вакытта ул минем ниндидер менә күрүдән генә, ниндидер менә ачыш булгандан гына. Ә менә булай миңа, ну, җылатыр спектакльләрдә була, менә җылатыр өчен шундый. Мин ул вакытта җыламаска мөмкин инде. Менә ул җирләрдә. Димәк, каты торасыз инде. Ну, Ниндидер шулайдыр. Каты бәгерле. Көләргә яратасызмы? Яратам. Әгәр дә кызык булса, мин җыгыла, яшьләр агыза, көләргә мөмкин. Мин начар күрәм, минем күзлек киям мин. Күзем 7,5, мин спектакльләрне алдан карарга яратам. Бер мине Качалов театрында, СТИ театры булган вакытта, Самоубийца пьесасында, мин шул хәтта мин уялып беттем, чөнки минем күзләрдән яшь ага, көлеп, кычкыра, ябыла көлдем. Чөнки ул бик кызык иде менә. Ну, алай да мөмкин булырга. Әгәр дә Галиәскәр Камал театрына сезне эшкә чакырмаган булсалар, алмаган булсалар, сез кайсы театрга барыр идегез? Театрга бармас идем, мин әйтәм бит, мин театрга бармас идемдер дип уйлыйм.
Камал театры булмаса, башка театрны сез Бармас. кабул итмәссез. Чөнки Тинчурин театры бар иде. Тинчурин театрында әтияни, мин анда бармас идем. Менә Әлмәт, Чаллы, мәсәлән. Нур Ну, театры. мин аның турында уйламаган идем, белмим. Мин ничектер менә Камал театрында яшәдем. Мин ул вакытта спектакль теге укыдым, анда тордым шикелле, мин бөтен артистларны белә идем. Ләкин миңа Камал театрында да бик авыр иде. Мин бер ярты ел гомумән зур сәхнәгә чыгарга курка идем. Мин аларны белсәм дә, анда гел 4 ел буена укысам да, миңа ул спектакльләргә ничектер авыр иде керергә. Мин гомумән тыныч кына йөри идем, куркып кына ничек икән дип китеп карыйга. Мин Өрәкләр спектаклен чыгарган вакытта сәхнә артында кеше таралышканча, менә премьера булды, кеше киткәнчә мин сәхнә артында утырдым, чыгарга куркып, уялып. Шуңа күрә мин мин Камал театры ул минем ни дип әйтә алмыйм. Юк, мин бик анда да бик әкрен генә кирдем һәм хәзердә әле мин үземне мин Камал театры артисткасы дип санамыйм. Минем гел бар ниндидер ничек дип әйтим инде. Үземдә үзем ышанмаулыкмы менә. Юк, мин үзем. Приземленный дип әйттек инде. Әйе. Ә менә бармы әле Скар Камал театры артистлар арасында? Мин Камал артисты бит дип менә шулай теге. Әзгенә йолдызланып йөрүче артистлар. Белмим мин. Бездә гомумән йолдыз дигән әйбер юк шикелле. Берәрсендә булырга мөмкин бит инде ул менә, юкмы анда әйбер? Сез булса да әйтмисез инде хәзер. Юк, мин белмим. Бездә бит син бүген уйныйсың баш рольдә. Әйме, менә мәсәлән, кемдер уйный бүген баш рольдә ди, әйме? Икенче көн ул массага чыга. Өченче көн ул кичкенә генә эпизод уйный, сүзсез эпизод уйный. Һәм мин йолдыз дип үзеңне, гомумән йолдыз ул кем? Йолдыз ул нәрсә? Йолдыз булыр өчен нинди булырга кирәк? Хәзерге вакытта йолдыз дип һәрбер кешегә әйтәләр, ләкин ул йолдыз түгел. Шуңа күрә безнең театрда барсы да акыллы кешеләр дип уйлыйм мин. Андый, мин йолдыз дип йөри торган кешеләр минем күргәнем юк. Ул сәер булыр иде андый кеше булса. Ә менә атказанган артист исеменә ничек карыйсыз? Хәзер бит инде әйтәләр, бөтен кешегә дә бирәләр бу исемне дип. Мин гомумән исемнәр бирмәс идем. Чынлап, чөнки исем ул безнең илдә генә бар бит. Безнең илдә кемнедер көнләштерер өчен, яки кемгәдер, без сиңа исем бирмибез, шуңа күрә авызыңны дәшмичә тор, сиңа исем булмаячак. Дөрес түгел ул. Артист яхшымы, начармы, аны тамашачы дөресен генә әйткәндә, мин хәтта үзебезнең театрда да кем нинди исемле икәнен белмим. Чөнки бу халык артистымы, бу атказанган, ул бу яхшы артистмы, бу спектакльдә яхшы уйныймы, яки бу бик әйбәт түгелме, аны беләбез без. Әйме тамашачыга да, тамашачы ул халык артисты белән атказанган артист арасында да аерманы белми. Дөресен генә әйткәндә белми. Шуңа күрә мин исемнәрне гомумән бетерер идем. Әзгенә театр темасынан китебрәк. Сез сәяхәт итәргә яратасыз? Яратам бик. Кайларда булганыгыз бар? Мин Лондонда, Великобританияда, Пекинда, Будапешт, Финляндия, Стокгольм, Стамбул, Барселона, Таррагона, Жирона, Фигерес дигән менә Сальвадор Дали музее булган шундый шәһәр бар инде. Тагын нәрсәләрне әйтмәгәнмендер, хәтерләмим, но минем төрле Стокгольмда булганым бар минем. Ике мәртәбә. Венада булганым бар, Дрезденда, Германиядә. И без моны кызым белән менә шулай үзебезгә маршрут Прагада 2 мәртәбә, ләкин Прагадан без киттек аннары Венага, менә аннары соң бардык Дрезденга, шулай. Мин ул вакытларны шундый сагынам. Һәм минем хәзердә менә 3 көн генә булса да бер шәһәргә барып ялый, күреп кайтасым килә, урамнарында гына йөреп кайтасым килә. Штилдәге халык ничек менә бездән аерыламы? Сез ул якларда яши алыр идегезме? Мин мәсәлән, менә Лондонда без гастроль белән бардык. Аннан кайткач, мин уйладым, кеше бит ул материаль яктан түгел. Ул менә мөнәсәбәт ягыннан, бер-береңә карата караш ягыннан, алар бездән 100 елга алга киткән.
Һәм мин кайттым да уйладым. Әйтәм, менә бит ул кешеләр 100 ел алдан инде яши. Мөнәсәбәт буенча кеше янында басып торган вакытта да менә сиңа караш, менә мәсәлән, бер озын буйлы бер егет кибеттә басып тора. Мин аның артыннан үтеп китә алмыйм. Мин бу яктан да үтә алмыйм, и бу яктан да үтә алмыйм. Юл борылды да мине күргәч, мин басып торам инде анарга теге җөрьәт итмәдем, китегез әле, мин үтеп китәм дип. Юл борылды да шул хәтлек миннән гафу үтенде. Мин Лондонда гомер йөземдә аның кадәр кешегә гафу үтенгәнен күргәнем юк иде. Ул чын күңелдән. Анаргыда кешегә усал итеп карарга ярамый. Әшәке сүз әйтергә, караш та ярамый. Алар бәлки ул баштан мәҗбүри булгандыр. Хәзер алар аны чын күңелдән эшлиләр. Шуңа күрә миңа калса алар 100 ел алдан яшиләр. Менә шул бик моңсу. Димәк, безнең халык әдәпсезрәк, ничектер дорфарак, Без усалрак, усалрак. без тормыш белән кыйналганрак. Без бу тормыштан канәгатьсезләнгән. Безнең менә һәрбер вакытны бер-беребезгә түземсезбез. Мин халыкны гына, мин үземне дә әйтәм. Каян килә бу безнең тәрбиябез шундый микән? Тәрбия түгел, безнең Безнең күчеп киләме ошай буыннан Но буынга? безнең бит илдә һәрбер вакытны без иртәнге көндә без иртәгәгесен нәрсә буласын белмибез. Шуңа күрә без һәрбер вакытны менә бүген алып калырга, минем урынга басты кебек бу кеше, менә шуның буенча без бу тормышка безнең менә ниндидер менә алып калырга җитми кебек безгә. Менә шуңа күрә без усал, без бер-береңә үпкәләтергә, сугарга, карашың белән кешене үтерергә, менә шундый. Чөнки без менә миңа калса, без әйтәм бит, иртәгәсе көне нинди буласын белмибез. Шуңа күрә бүген алып каласы килә. Кызыгыз бар. Әйе. Исеме ничек? Сөмбел. Сөмбелгә ничә яшь? Сөмбелгә 21. Кайда укый? Ул КФУда укый, ул чит телләр факультетында укый. Сезнең хыялларны шуңа ашырга китте. Хыялларны, ләкин ул аны үзе теләде, мин түгел. Мин аны кичкенә вакытта инглиз телен өйрәнергә дип биргән идем. Ул шуннан менә инглиз телен укытучысы бик әйбәт булды аның. Мәктәптә ул татар һәм инглиз теле гимназиясында укыды. Ул татарча да бик әйбәт белә, яза, укый, кагыйдәләрне белә, мин алай белмим. Хәзер алман телен өйрәнә. Алман һәм инглиз телен өйрәнә, һәм төрекчә өйрәнә инде. Но алман теле хәзер аның беренче, инглиз телен ул да әйбәт белә. Алман телен беренче итеп алды, чөнки күбрәк сәгатьләр чыксын өчен, күбрәк өйрәнер өчен инде. Алга таба кем булачак инде ул телләр укытучысымы? Ул укытучы түгел, ул тәрҗемәчелеккә укый, ләкин ул хәзер бакалавриатта укый. Ничек алда магистратура ничек булыр? Алла бирсә, кем ничек сайлар, ниндирәк икәнен үзе сайлар дип өметләнәм. 3нче курста укый ул. Сезнең арада нинди мөнәсәбәтләр? Сез дус кызлармы, әллә чыннан да теге усал әни белән? Без шундый дус кызлар, без шундый мин аны түгел, ул мине әни булай түгел инде. Но әни менә шулай, ул мине өйрәтә. Ул без дус кызлар. Аллага шөкер, мин шуның белән бик горурланам. Без бергә кафеларга да, ул мине ночной клубларга да бергә барырга мөмкин. Без менә Noise MC аның яраткан җырчысы. Без аның белән бергә әле кичә генә сөйләшеп утырдык. Син иң крутой минем яраткан җырчыларда гына бергә барган идек ди. Менә Noise MC, Стрыкала, менә шуларны без бергә барып клубларда бергә тыңлаган идек. Мин әлбәттә слаймец итеп басып тормыйм, ләкин кырыйга китеп тыңларга яратам. Яшәп хәтта миндә андый теге яшьләр сленгын бик белеп бетермим. Сездә аңлашылды. Һәм инде хәзер мин сезгә сораулар бирәм. Миндә була кыска сораулар, сездән Озынрак җавап та ярый. ничек Кыска. телисез? Сезнең яраткан һәм иң кадерле бүләгегез тормыштагы? Ходай Тәгаләдән миңа бала бүләк, менә ул минем иң Ходай Тәгалә тарафыннан минем шундый бүләгем. Материал, кеше бүләк иткән. Кеше бүләк иткән. Миңа, минем шулай футбольный клуб, минем Рубин футбольный клуб, миңа чыга кайсы бер вакытны алар беләләр, мин аларның фанатлары, минем абонементлар бар, алар миңа шундый
8-нче мин спектакльдә идем. Мгм. Шундый подштанникларда гына, менә репетиционный штан, шундый репетиционный күлмәк, миңа әйтәләр, чәчәк сезгә китерәләр 8-нче мартка теге курьер. Мгм. Мин уйладым инде минем балаларым бит теге күп мин укытам бит Ага. балаларны инде. Алар мәйтәм әти-әниләре миңа чәчәк җибәрәләрдер. Мин спектакльдән чыктым, теге чәчәк аларга курьердан, шундый репетициядан чаптырып. И басып тора ике футболист, алар миңа чәчәкләр белән шундый. И минем өчен ул шундый уңайсыз да иде, чөнки мин теге кыяфәтем Ага. спектакльдәге репетиция. Миңа бик теге сюрприз иде инде. Менә шундый хәзер искә төшкән, беренче искә төшкән әйбер. Мгм. Иртән күзегезне ачкач, иң беренче нәрсә эшлисез? Чәй эчәм. Юынам да, и чәй эчәм. Мин чәй эчәргә яратам. Чәйне ничек итеп эчәсез? Сөт беләнме? Юк, чәйнең Мишәрләр, сөтсез эчәләр. чәйнең градусы булырга тиеш, шуңа күрә ул менә хәзер генә куйган су белән, хәзер генә менә чәй генә. Мгм. Карарга нинди фильм тәкъдим итәр идегез? Әйсә иң яраткан киногыз. Алар шулай ук күп. Кемгә карарга бит әле ул? Менә балаларга булса бер Юк, әйбер юк, карарга. яшьләргә әйтәгез. Ул барыбер менә яраткан кино дигәчтен кылт итеп бер кино күз алдына килә. Барыбер. Но барбер мин хәзер, дөресен генә әйткәндә, менә хәзерге вакытта мин гомумән әле менә бу 2 айда мин кино карамыйм. Мгм. Әйме, мин хәтта үземнең менә бик яратып караган сериал итеп караган идем, анда шундый стиль, музыка, виски, теге шундый. Ләкин аны карый башладым һәм аңладым, карый алмыйм. Менә пока карый алмыйм. Ләкин мин Нинди сериал иде ул? Острые козырьки. Острые козырьки. Әй, Виски дигәч, Виски дигән шул искә төшә. Но мин мәсәлән яңадан Феллининың, әйме, менә Дорога. Мгм. Менә шуны карарга мин Феллинины яратам. Ул шундый театраль һәм шул ук вакытта Амаркорд. Мгм. Менә шундый ниндидер иске форматтагы киноларны, менә Амаркордтагы Туман, менә шундый сез әле бала чак турында әйттегез. Бәлки шуны карарга тәкъдим итәр идем. Мгм. Чөнки хәзерге сериалларны яки хәзерге киноларны бөтенесе карый да белә инде, әйме? Менә элеккеге яшьләргә менә Феллинины карарга тәкъдим итәр идем. Мгм. Тормышта еш ялганлыйсызмы? Мин ялганламыйм. Кызганычка каршы мин туры бәреп әйтәм шул. Шуңа күрә мин теге Юк, туры бәреп әйтү кешегә еме аның турында ул бит инде теге ялагайлану, икейөзлелек тирәсендә йөри торган әйбер. Менә ялганларга нәрсәдер теге во имя добра даже булырга мөмкин. хәтерләмим. Менә теге шаярып әйтергә мөмкин. Мин шаярып ялганларга Розыгрыш. яратам. Розыгрыш. Менә шулай дип инде. Менә спектакльгә шуны эшләргә кирәк. Чык, менә вот керә кеше, мин әйтәм, чыгып биергә кирәк монда. Син беләсеңме ул биюне? Ничек инде? Мин, видимо, убедительно шундый әйтәм. Кешегә биюне күрсәтеп өйрәтергә мөмкин. Ул чыгып, ул җирдә биергә мөмкин. Мин шунардан рәхәт теге көлеп, шаярыр. Менә шундый әйберне яратам. Ләкин ялганларга Илһамны каян аласыз? балалардан. Әйме, менә мин алар киләләр дә күзләре белән миңа шулай карап торалар да, яки менә килеп берәр нинди сорау бирәләр дә. Менә алар миңа илһам бирәләр. Һәм киләчәккә ниндидер омтылыш бирәләр. Шулай ук мин кино карарга, музыка тыңларга, менә китаплардан аламдыр. Берне генә әйтергә ярый. Кумирыгыз. Юк минем кумирым. Фәрит абый Бикшәнтәев. Ул минем укытучым, ләкин ул минем кумирым түгел. Ул минем тәрбияләгән, мине укыткан һәм миндән ниндидер ачышлар минем өчен, үзем өчен ясаган кеше. Ләкин ул кумир тагын Сезгә ошамый бу сүзне. ышамый бу сүзгә. Яраткан актерларыгыз алайса. Татарстанда түгел, ә менә чит ил киноларыннан алсак. Мин Камбербичне бик яратам.
Яратам инде. Мин аны спектакльдә карагач тагы да күбрәк яратам. Бар минем күп андый бер генә кешене әйтеп булмый, ләкин карыйсың кайсыдыр кинода бу кеше, сиңа ошамый. Карыйсың икенче әйбердә ул гомумән икенче төрле ачыла. Шуңа күрә әйтәм бит, алар күп булырга мөмкин. Татар эстрадасында бүгенге көндә эш яраткан җырчыгыз. Татар эстрадасында. Җырчылар. Миңа шундый эши актерларга шундый сорау бирергә. Мин Яратмыйсыз сез татар эстрадасын. Мин менә белмим, Мубай ул бит эстрада түгел. Менә Мубай, мин аны тыңлыйм. Менә ул эстрада түгел. Татар эстрадасы түгел. Мин аны менә татарча аның җырлаган Зәринәне мин тыңларга. Хасаншыны. Әйе. Зәринә булырга мөмкин. Айгил. Ого. Ул татар эстрадасы түгел бит, Түгел. Татар кызы. Тагын? Ишти дигез түгелме соң? Әйдәгез, Башка тагын. белмим. Зәринәгә якынрак берәр җырчы. Сәйдәне яратам мин. Сәйдәне, аның шундый матур җырлары бар. Менә ул да бит күбрәк фольклормы, эстрада түгел ул. Ул ниндидер халык күңеленә ята торган менә Сәйдә. Халыкчан җырчы. Халыкчан җырчы. Иртәгә шундый мөмкинчелек булса, инде иртәгә әгәр дә җир шарының теләсә кайсы җирендә уянырлык мөмкинчелек булса, кайда уяныр идегез? Иртәгәме? Спектакльгә барасы бар дип кенә әйтмәгез. Шуңа күрә Татарстанда уяныр идем дип. Юк, мин иртәгә. Минем шундый менә Гамбургка барасым килә. Мин анда булганым юк, янда шундый әйбәт театр бар. Мин менә иртәгә күземне ачып, анда хәзер Серебренников китте. Мин менә иртәгә уянып, менә шул Гамбургта булсам, бик бәхетле булыр идем. Шул ук театрга билетлар алып, спектакль карарга. Менә Гамбургта уянасым килә, Германиядә алма. Кызымны үзем белән алып, ул миңа алманча тәрҗемә ясар иде. Һәм инде бүгенге көндә сез үзегезне 100% бәхетле кеше дип әйтә аласызмы? Хәзерге вакыттагы, хәзерге көннәрдә бәхетле дип үзеңне әйтү. Бер нигә дә карамастан. Бер нигә дә карамастан. Минем бәхетле буласым килә. Иртәгә менә сез әйтмешли, иртәгә торып, дөнья тыныч булды дип һәм шул чакта бәхетле. Минем үз тормышымда мин бит үзем генә шәхсән түгел, дөнья, киләчәк, балалар бар. Шуңа күрә шәхсән үзең генә түгел, мин гомумән команда кешесе. Мин шуңа күрә мин үзем турында гына уйлый алмыйм. Мин менә бәлки ул начар әйбердер, мин үзең турында гына уйламау. Ләкин менә мин Димәк, әйтә алмыйсыз. Дөнья бәхетле булса, мин дә бәхетле булыр идем. Миләш апа, минем сезгә сорауларым шуның белән тәмам. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур итеп, ләкин безнең интернетта бәлки сораулар бардыр. Гөлсә, карыйсызмы? Һәм килгән кунакларыбызның сораулары булырга мөмкин, әйе? Сораулар юк? Интернетта юк, әйме, Гөлсә? Алайса, Миләш апа, сезгә зур рәхмәтләрне белдереп, Алла таба уңышлар теләп, без сезнең белән сау булашабыз. Рәхмәт. Алла бирсә инде, Алискар Камал театрында очрашканча кадәр. Амин, шулай булсын. Рәхмәт.